Анан мен шул бір мархум абыйым айткан тиги интернеттен жай күнү хатыны базарда ере кызлар өсүп кетти, энди күйөөдө балалары бар алардын. А ул тиги жай күнү мектепте эшлегеш каникул, шуңа көрө иши пуша йуртунда йөрү да бир качан меңе интернеттен сүйлөшкөндө неден веб-камердан сөйлөй, мына ди сен де йөрисең чит иллерге, конференцияларга, бизге Украинага якынрак, Одессага юк микән анда ди бер ди конференция. Аллах Тәгалә ишеткән кебек шул әйтәсең килә, шуннан соң 11-нче елдан соң башлап, анда гел шул теге день храма, день села уза башлады шунда. Шунда мен ел сайын бара башладым. Анда безнең Түрк халыклар конгрессы, дөнья яшьләре берлеге оешмасының конференциялары, курултайлары уза башлады. Кайсы вакытта менә мәсәлән былтыр булды ул анда. Шуны әйтәсең килә, шунда бара башладым. Шуннан мин барам да, агайтам бер качан мени 2-3 атна тур дип нитәләр, әйтәләр инде мин торам шунда, шуннан Одессага. Одессага барам. Анда табаки дигән бар. Шик, ягъни граница. Шунда апаралар мине гагаузлар бер вакытта. Апардылар да, анда шират машина төзелгән. Шунысы булар әйтә, менә шунларга алдагы машинага бер утыра әле, чөнки ди бик зак безгә китергән. Шунда утыртып, мине күзәр китеп калдылар авылга. Шунысы мин ул теге без инде килдек анда табакины уздык. Шунысы инде карасам безнең ни татар, нәрсә, Татнефть дигән теге заправка бар. Аптырап киттем, шуны видеога да төшереп куйдым. Хәтта интернетта бар ул татарская заправка в Украине дип. Әйтәсең килә. Шунда Болград дигән шәһәр бар. Шуннан Одессага, ул райцентр Одесса өлкәсенең. Шуннан автобуслар йөреп тора, еш-еш шулай. Шуны әйтәсең килә, шунда мен буларны инде берсен хатын кыз ул алга килгән ки буларга өенә ремонт ясарга төрле җиһаз түгел инде бер материаллар аларга килгән. Шунда имеш мин аны мороженое алып, нәрсә әйтеп, кунак иткән. Шуннан инде 2нче елны килдем мен Кыпчакка. Шунда бәйрәмдә ул яны чакыртып алды да, менә ди, ни ди мәсәлән, шашлык ашам. Әйтәм, анда дуңгыз бармы? Бар. Алай ашамыйм. Тагы нәрсә менә моны эчтим. Әйтәм, юк, ярамый безгә. Шулай ничек ди, мин өемә чакыра алмыйм, һаман ди, мин анда ди, өйдә ремонт бара ди. Бездә ди, ярамый ди Гагаузда бер кешене ди кунак итәргә тиешбез ди. Шулай гафу итегез, менә мин сине кунак итәсем килә, шушында ичмәсәм дип, шулай миңа әйтеп ята бу. Алар бик авыр яши. Менә без әйтеләр, менә теге бер вакытта мин 8 мартка кибеттә гел кирип йөргәнем, иртә белән редакция ашыксам эшкә. Шунда керәм дә бер бут кашыйм да китәм. Шуңа күрә 8 мартта мин аларга 2 смена, 2 ничектер спарринг урысча әйтмешли конфет шундай бар, шоколадный коробка. Китереп бирдем 2 сменага. Берсе әйтә татар хатны. Байдыр. Мен әйтәм, байлыктан түгел ул, бай шуңа күрә бай ул саранлык күрсәтә. Әгәр дә ул юмарт булса, хәерчегә әйләнер. Мен әйтәм, юмартлар хәерче була ул. Байлыктан түгел, мен әйтәм, юмартлыктан ул дидем, ачуым килде. Шуны әйтәсең килә. Гагауз халкы авыр яши ул, авыр хәлдә алар. Мәсәлән, эш юганда бер генә колхоз калган, Победа дигән. Аны судлашып беттеләр Молдовадан, теге Кишиневтан битерәс килеп. Шунда да азайып китте инде эшчеләр шунда колхозның. Шунда алар персиклар үстерәләр, виноград, инде асафир. Шушка да тута халык тотмый бик. Чөнки белән килә моннан татарлармы, төркләр, алар шул беләләр. Шуңа күрә безне менә урнаштыралар ул йортта, күршеләрендә берәүдә дә дуңгыз юк. Ул якта имеш, аны аңларга була логика буенча. Чөнки алар бит дуңгыз аларга нигә будай кирәк нәрсә. Ул якта бик үсми. Анда шуңа күрә дуңгыз тотырга уңайсыз, ни урысча әйтмешли, нецелесообразно. Türkiye'nin fabrikası var indi Nice degen şunda yasılar futbolkular nəsələr indi tигib яталар. Мен алар 2 ни серия кичкенә ясаган булдым интернетта трайтас килә. Күбесе шундый тырыш булгачалар теге төзүчеләр, türklәр иншаат диләр, строительство. Баралар Германияга бик тырышлык күрсәтәләр. Шуңа күрә алар 3000-дән 5000 еврога хәтле түлиләр. Аларга хезмәт хакын шуларга менә. Шуңа күрә алар шунда эшләп кайталар да, өйдән матурлап, һәр Гагаузның йортына кер, өйләре бик матур тора. Шундай бик матур алар, өйләр матурлап, авыл булса да,
бик матур ясап, шунда күңелле авыл көнен уздыралар. Мен әйтәм, безнең якларда шулай булса, менә Оренбур өлкәсендә шулай сагынам, мен әйтәм, элек Сабантуй дигән буладыр. Шунда совхоз булганда оештыралар. Җитәкчеләр урыс булса да, Сабантуй дип, шунда теге урысча әйтмешли передовики производства, шуларга бүләкләр биреп, без балачакта шунда урысча әйтмешли первый листок дигән, шунда күңел вакыт уздырып, ял итеп, шунда лимонадлар эчеп, шулай вакыт уздырадыр. Хәзер кызганычка каршы бер нәрсә дә юк, берәүгә дә бер нәрсә кирәкми. Бер вакытта теге минем классташ, сыйныфташ татарча, ул хәзер кызганычка каршы дөньяны калдырды, китте. Инде шул уздырган, инде анда бер Самара ягыннан бер шул тарафыннан эшләгән бер бригада булган. Шунда имеш бүләкләр, нәрсә ризыкларны инде нигә шунда ашаулыкка җәйеп куйганнар. Ә инде пока ди теге концерт нәрсәме бар, чыгышлар барган чакта күбесе ди аларны ди сумкаларына ди тутырып куйганнар ди, ашарга бер нәрсә дә калмаган. Шундый бер урысча әйтмешли трагикомический ситуация булып чыккан инде анда. Шунда бер вакытта шулай әйтте бит, нигә кич белән утырдык, шунда алар эчә башладылар. Мен эчәсем килми, мен әйтәм, карбыз ашыйсым килә, кавын ашыйсым килә. Күршеләренә йөрдем, берәүндә дә юк. Шуннан соң инде машина бирделәр. Ындыр табагына апарганнар, бер амбарга, шунда теге будайның күчкесендә яталар. Сагынып киттем, безнең туган авылда да бит вакытында шулай, бездә Оренбур өлкәсендә, Казакстан чигендә, безнең совхозда шулай карбыз, кавын үстерәләр. Мәсәлән, алар ындыр табагында да каям амбарда шулай яталар. Мен әйтәм, үзебезнең ни искә төшерде туган авылны. Шуңа күрә барасың да, авылдан кайтсаң анда бөтен нәрсә фирмаларны бетергәннәр, зернотокны бетергәннәр, бөтен нәрсәне бетергән, нефтебазаны, хатта мунчаны, бер калган иске мунчадан прачечный ясыйбыз дигән, аны да бер нәрсә булмады. Пекарняны, иске пекарня, яңа пекарня төзеп атканнар, аны ташладылар. Бөтен нәрсә юкка чыкты. Кайтасың, кайгырып тик йөри генә кала. Әйтәм, менә безнең дәүләт көчле, бөтен дөньяга без дан тарала. Нәрсә тарала? Нинди дан тарала? Менә килеп карасалар, нәрсә таралганны. Инде хәзер миңа бәйләндерләр, артык танкыйтьлисең, артык юкны булма, кирәкмәгәнне сөйлисең. Шуны әйтәсе килә. Ул бит йөрәгең авырта, ничектер әрни йөрәгең. Туган авылга кайтып шундый хәлне күреп, мен әйтәм, элеккечә шул ни булса, имеш кунакхана, мен анда кунып, элеккечә мен шуларны видео түгел, мәсәлән, журналист буларак язып, күңелле вакыт уздырып язып, шулай итеп йөрим, әйтәм. Хәзер бер нәрсә калмады, шундый безнең авылда халык китеп бара, картлар теге якка китеп бара, яшьләр шәһәргә китеп бара. Шуны әйтәсем килә. Менә ниндидер хәерче Гагаузида, мәсәлән, хәерче дисә була, инде ачуланмаслар инде. Чөнки алар авыр хәлдә яши. Шуна карамастан алар имеш урамны да ничектер сулларын табалар. Сул дигән ни метод, способ инде урысча. Суллар табалар, ничектер акча табырга. Акча табып Төркиядәме, төрле якларда барып, төрле фондлардан акча алып кайтып, шуны нитеп яңартып, асфальт итеп, теге нәрсә диләр, бювет дигән су китергән нәрсәме? Әллә нәрсәләр эшләп шунда авылны яңартып яталар. Менә беләсезме, шул искиткеч менә. Бездә шул кулдан килмәй микән менә безнең? Белмим, аңламыйм шуны. Бездә күпер булган ие. Мәсәлән, элек шул яз көнне Алташларда башта буз киткәндә, шуннан соң яңана куялар. Соңыннан инде бер вакытта байлык килә башлаган безгә. Ничәнче елларда, белмим, 90-нчы еллар, 80-нчы ел ахырындамы, шунда күпер төзгәннәр таштан. Аны да имеш теге буз килгәндә шартлата башлаганнар бузны. Бузны шартлатканда, бузны шартлатабыз дип алар шунда күперне дә шартлатып ташлаганнар. Менә шундый кызык инде. Әйтәсем килә. Хәзерге заманда теге понтонный мост дип шул яз көнне яңадан шуны итеп китерә, беренчәне куялар да имеш. Яз көнне су ташуда алалар, шас яңадан куялар. Шулай авыл яши инде менә. 1-2 аймы ул утрауга әйләнә. Чөнки көн ягыннан бөтен як Казакстан урап алган. Төньяктан, мәсәлән, анда елга, Хобда, Иләк аркылы күпер беткәч утрауга әйләнә. Тыңлайсыз килсә, тагы 3-нчене яздырып алырмын. Сау булыгыз.